приговорил. Признать Шакирова Айрата Мухарамовича виновным в совершении преступления, предусмотрено частью 1 статьи 202 Уголовного кодекса, и назначить ему наказание по этой статье в виде штрафа в размере 100 000 рублей. На основании статьи 78 Уголовного кодекса и пункта 3 части 1 статьи 24 Уголовного процессуального кодекса освободить Шакирова от назначенного наказания в связи с истечением срока давности уголовного преследования. Мер процессуального принуждения в виде обязательства явки в отношении Шакирова отменить. Приговор может быть обжалован в апелляционном порядке в Верховный суд Республики Татарстан в течение 10 суток со дня провозглашения через Кагорский районный суд Республики Татарстан, осужденным в тот же срок со дня вручения ему копии настоящего приговора. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бірінші қанағат түгел, чөнки бір ғайыпсізге меңа 100 000 штраф деп хөкем чыгардылар. Біз енді бұл хөкемне обжалу итәчәкбез югары мәхкәмәдә инде. Һәм минем шәхси фикерем бу безнең милләтпәрвәрләргә, динпәрвәрләргә бу һөҗүм дәвам итә һәм бу һөҗүмнең бер өлеше дип саныйм. Һәм мине инде 3 ел буе менә хәзер тилмерттеләр, 1 ел тикшерү барды, 2 ел менә бу мәхкәмә эшләре барды. Һәм инде бу миңа бик зур мораль, этик, һәм физик, һәм финансовый зыян салдылар. Фақат минем мусульман булганым өчен һәм милләтебез өчен тырышканым өчен дип саныйм. Һәм бу эш, җинаять эше бу этик ясалма рәвештә әзерләнгән һәм спецслужбалар аша инде. Һәм бер дә риза түгел һәм Аллаһ Тәгалә аларны үзе хөкем итсен дип нитәм инде телим. Һәм без моны югары мәхкәмәгә биреп, Европа шушы хукук мәхкәмәсенә хәле җиткәрбез дип уйлыйм.